الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرلы тамашачылар. Эфирда Әлифба Qur'an уку сабаклары тапшыруы. Biz гарәп графикасы белән танышуыбызны һәм бөек Qur'ани Кәрим язылган телдә укырга өйрәнүебезне дәвам итәбез. Безнең тапшыруыбыз чыгарылышлары сезгә Qur'ан китабын укый башларга һәм Qur'анның санап бетергесез бәрәкәтенә ирешергә ярдәм итәр дип өметләнәбез. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва сәлләмнең бер хадисендә булай диелә. Qur'an укучыга кыямәт көнендә укы һәм югары күтәрел. Сүзләрне ачык итеп укы. Дөньяда укыган шикелле. Дөреслектә синең җәннәттәге урының соңгы укылган аятыңа тәңгәл киләчәк дип әйтерләр. Узган дәресләрдә без гарәп әлифбасының барлык хәрефләрен дә үттек һәм аларны хәрәкәләр белән сүзләр эчендә укырга өйрәндек. Бүген исә гарәп телендә кулланыла торган өстәмә хәрәкәләрне үзләштерербез, иншааллаһ. Әйдәгез башлыйк. Тәшдид яки шәддә. Хәреф өстенә куела торган ауган эшле санына охшаш билге. Ул тартык авазның икеләтеп укылуын белдерә. Әйдәгез тәшдид белән мисаллар карап үтик. Экрандагы сүздә сез бә хәрефе өстендә тәшдид торганын күрәсез. Димәк, ул икеләтеп укыла. Раббә. Раббә. Тәшдид билгесе эчендә әйтерсеңлә ике хәреф яшерене. Беренчесе сәкенле бә, икенчесе фәтхә белән килгән бә. Шуңа күрә икеләтү барлыкка килә. Һәм без рабә дип түгел, ә раббә дип укыйбыз. Экрандагы киләсе сүзгә игътибар итегез. Хаджу. Беренче хәреф ха икәнен күрәбез. Исегездәдер, шул рәвешле ул сүз башында языла. Икенче хәреф джим. Аның өстендә шәддә яисә тәшдид тора. Димәк, ул икеләтеп укыла. Без аны хаджу дип түгел, ә хаджу дип укыйбыз. Әйдәгез икенче сүзне карыйк. Дәббәра. Дәббәра. Беренче хәреф дәл икәнен күрәбез. Аның өстендә фәтхә. Икенче хәреф бә. Өстендә тәшдид белән фәтхә килгән. Өченче хәреф фәтхәле ра. Бә өстендә тәшдид торганга ул дәбәра дип түгел, ә икеләтеп дәббәра дип укыла. Дәббәра. Киләсе сүзгә игътибар итик. Юссира. Беренче хәреф я. Аның өстендә дамма. Димәк, ул ю дип укыла. Киләсе хәреф син. Шул рәвешле ул сүз уртасында языла. Аның астында кәсрә, ә өстендә тәшдид билгесен күрәбез. Димәк, син хәрефе икеләтеп укыла. Юсси. Өченче хәреф фәтхәле ра. Сүзне тулысынча юссира дип укыйбыз. Игътибар итегез. Хәреф бер үк вакытта кәсрә һәм тәшдид билгеләре белән килгәндә, кәсрә
тәждид астында да, хәреф астында да язылырга мөмкин. Ике вариант та дөрес санала. Мисаллар тактада. Киләсе сүз гайяра. Гайяра. Беренче хәреф гайн. Өстендә фәтхә. Икенче хәреф тәждидле һәм фәтхәле я. Димәк, ул гайя дип икеләтеп укыла. Өченче хәреф фәтхәле ра. Сүзне тагын бер кат тулысы белән укыйбыз. Гайяра. Киләсе сүзне алабыз. Тәфәккуру. Беренче хәреф фәтхәле тә. Икенче хәреф шулай ук фәтхә белән килгән. Фә. Өченчесе кәф. Аның өстендә тәждид һәм дамма билгеләрен күрәбез. Димәк, ул икеләтеп укыла. Тәфәкку. Дүртенче хәреф даммәле ра. Шулай итеп, сүзне тулысы белән укыйбыз. Тәфәккуру. Димәк, без тәждид яисә шәддә дип атала торган хәрәкәне үзләштердек. Һәм ул кергән сүзләрне укырга өйрәндек. Тагын бер үзенчәлекле хәрәкәгә күчәбез. Ул да булса тәнвин. График яктан әлеге билге икеләтелгән фәтхә, кәсрә яисә дамма хәрәкәләре кебек языла. Фонетик яктан кыска а, и яки у сузыкларына нун авазын өсти, ягъни ән, ин, ун дип укыла. Гарәп телендә тәнвин сүзнең билгесезлек грамматик категориясендә булуын күрсәтә. Мәсәлән, әлиф өстендә икеләтелгән фәтхә торса, әлиф ән дип укыла. Фәтхәгә нун генә өстәлде. Һәм шул рәвешле әлиф янында икеләтелгән кәсрә булса, ул ин дип, икеләтелгән дамма килсә, ун дип укыла. Әйдәгез, тәнвин белән килгән берничә хәреф укып карыйк. Тактага игътибар итегез. Бән, бин, бун, хан, хин, хун, сән, син, сун. Тәнвин төрләренең үз атамалары бар. Икеләтелгән фәтхә, тәнвин фәтхә. Икеләтелгән кәсрә, тәнвин кәсрә. Икеләтелгән дамма, тәнвин дамма дип атала. Әйдәгез, тәнвин кергән сүзләрне дә карап үтик. Тактага игътибар итегез. Thawban. Беренче хәрефне искә төшерәбез. Сакау thә. Аның өстендә фәтхә. Икенче хәреф вау. Өстендә сәкин. Димәк, ижек кыска сузык авазлар өстәлмичә thәу дип укыла. Өченче хәреф бә. Аның өстендә тәнвин фәтхә тора. Димәк, ижек бән дип укыла. Һәм сүзне тулысы белән укыйбыз. Thawban. Күргәнегезчә, тәнвинле бә хәрефеннән соң әлиф тора. Ул сүзнең азагында килгән тәнвин фәтхәле хәрефтән соң һәр вакыт куела һәм
ул очракта укылмый. Киләсе сүзне карыйбыз. Хауфин. Беренче хәреф фатха белән килгән ха. Икенчесе сәкенле вау. Өченче хәреф фа. Аның астында тәнвин кәсре. Димәк, ул фин дип яңгыраяшак. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Хауфин. Киләсе сүзгә күчәбез. Шәр'ун. Беренче хәреф шин. Өстендә фатха. Икенче хәреф сәкенле ра. Димәк, беренче иҗек шәр дип укыла. Һәм инде өченче хәреф айн. Аның өстендә тәнвин дамма. Димәк, икенче иҗек ун дип укыла. Сүзне тагын бер кат тулаем укыйбыз. Шәр'ун. Гарәп сүзләрендә тәнвин белән тәҗдид янәшә дә килә алалар. Бу очракта хәреф икеләтелә һәм шул ук вакытта тәнвин белән дә укыла. Әлеге хәрәкә тәнвин тәҗдид дип атала. Яхшырак аңлашылсын өчен мисаллар карап үтик. Тактага игътибар итегез. Хаббан. Беренче хәреф фатхалы ха хәрефе. Икенчесе б. Күргәнебезчә, аның өстендә тәҗдидтә тәнвин фатхада тора. Димәк, ул икеләтелеп укыла һәм аңа ан иҗеге өстәлә. Бан. Хаббан. Исегезгә төшерәм, сүз азагындагы әлиф укылмый. Киләсе сүзне укыйбыз. Хиллин. Хиллин. Беренче хәреф ха. Аның астында кәсре. Икенче хәреф лам. Аның өстендә тәҗдид, астында тәнвин кәсре торганын күрәбез. Димәк, ул икеләтеп укыла һәм аңа ин иҗеге өстәлә. Хиллин. Киләсе сүз дуррун. Дәл хәрефе өстендә дамма тора. Ду. Ра хәрефе өстендә тәҗдид белән тәнвин дамма килгән. Димәк, р авазы икеләтеп укыла һәм аңа ун иҗеге өстәлә. Дуррун. Озынрак сүз алып карыйк. Мусфаррун. Бу 4 хәрефтән торган сүз. Беренче хәрефе мим. Өстендә дамма. Икенче хәреф сәкен белән килгән сад. Димәк, беренче иҗекне мус дип укыйбыз. Өченче хәреф фа. Аның өстендә фатха. Мус фа. Дүртенче хәреф ра. Аның өстендә тәҗдид белән тәнвин дамма билгеләре килгән. Сүзне тагын бер кат тулысы белән укыйбыз. Мусфаррун. Мусфаррун. Һәм буынга соңгы яңа сүзне алабыз. Ул 5 хәрефтән тора. Беренче хәрефе мим. Өстендә даммасы бар. Икенче хәреф сәкен белән килгән син хәрефе. Димәк, иҗек кистереп мус дип укыла. Өченче хәреф фатхалы та. Муста. Дүртенче хәреф айн. Астында кәсре килгән.
Мустаи. Һәм инде соңгы 5нче хәреф дәл. Аның өстендә тәҗдид, астында тәнвин кәсре барлыгын күрәбез. Димәк, ул икеләтеп укыла һәм аңа ин иҗеге өстәлә. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Мустаиддин. Мустаиддин. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, без бүгенге дәресебездә тәнвин һәм тәҗдид хәрәкәләре белән таныштык. Аларның сүзләр эчендә кулланышын үзләштердек. Киләсе очрашуларга кадәр, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.